тәмле бәрәңге. Төш алдынан әни безне ашарга чакырды. Иртәдән бирле агач төпләрен йомшартып шакыйраган иде. Тиз генә корны йотым да өстәл артына уздым. Бигрәк тәмле итеп пешергәнсең, әни, бәрәңгене мин әйтәм. Минем сүзне ишетүгә моңашы диван кырын ятып торган әнем дә сикереп торды һәм тизрәк өстәл янына узды. Ләкин бәрәңгене кабып карауга кәефе карауды. Алдакчы, тәмле дигән бу атагы, дип кире диванга барып ятты. Ашысын килмәсә алам, диде аңа әни. Сиңа да бераз эш бар иде. Безнең бер кисмәк буш тора. Көн бик эссе, кураксып китүе бар. Шуны гына тутырып керсәң иде. Кисмәккә аз дигәндә 40 чиләк су сыя. Без чыкканда әнем аны тутырып бетерә язган иде инде. Ул соңгы чиләк суны бушатты да өйгә йөгерде. Бераздан дәрезне ачкан да миңа кычкыра. Абый дим, бәрәңгене гел суытып кына ашарлык икән. Шундый тәмләнгән хәзер. Мин борын астыннан гына елмаеп куйдым. Әни исә, ашавым, аша, диде. Эшләп ашагач суынса да тәмле була ул шулай. Менә шулай була ул.